Баршагызга да берекетли имин мотор күннәр тилеп тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Сезне кунакхана сәхифәсенә чакырабыз. Студиябездә кунакта Татарстанның һәм Россиянең халык артистлары, Абдулла Тукай премиясе лауреатлары, Галискар Камал театрының күренекле актерлары Равиль Шәрәфиев һәм Дания ханым Нурлы. Хәерле көн сезгә. Ни хәлләрегез бар? Нишегрәк хәлләрегез? Җәйләр нишегрәк үтә? Аллага шөкер. Төзеп торабыз. Бу көннәрдә сиясыңмы, семисыңмы, бик күпләрнең яраткан спектакле соңгы тапкыр уйнала дип ишеткән идек, шулаймы? Шулай. Алла башта. Кем әсәре иде ул, ничек барды ул? Буляков, башкорт драматургы. Буляков. Әйе. Әйбәт барғандыр дип уйлыйм, тамашачы яратып карагандыр. Бик яратып карадылар аны, бик күп-күп карадылар. 10 ел он ел базы инде. Мен пәлемәнсем. Әлленсе карады, тауында сатып алган билет. Шулай, шулай. Урамда да тамашачы биш тапыр карады инде деген кешеләр дә бар, тамашачылар. Сез инде минем аңлавымча төп рольләрдә уйнагансыз. Әйе, әйе. Кемнәр инде алар, нинди образлар сөйләп китегез? Әби белән бабай. Әйе. Анда дүртәү әле без. Яшәгән. Бик яратып уйнадыгыз. Бик яратып уйнадык. Ну, менә Равиль инде ул үзе талант иясе инде. Аның белән уйнау, мәсәлән, минем өчен зур бәхет сәхнәдә булу. Бик зур бәхет. Теге театрда Равиль минем улымны уйнаган иде. Нидә? Партийлы кияүдә. Партийлы кияүдә. Анда кызык иде ул бик спектакль. Хәрүле минем әни. Әйе, шул. Равиль абый менә күпме образлар башкарылган. Һәр берсенә менә җаныңның бер өлешен алып бирергә кирәк бит инде, йөрәгеңнән җылы салырга кирәк. Менә аны ничек табып бетерә актер кеше? Дистип үз тавла инде ошонда. Эшләгәч. Мисата, арыс булас. Эшсезен. Талантлык менә шунда чагылада торгандыр инде ул. Ну, менә спектакль уйныйбыз бит. Мин спектакль уйнауга караганда репетицияны күбрәк яратам. Шулаймы? Без иҗат репетиция дә. Ну, ал сахнага чыгып, әзерне генә уйнасаң анда теге. Күрсәтеп алуына. Күрсәтеп алуына. Әмнә соңгы тапкыр уйнала дибез бит инде. Ул инде спектакльнең беренче тапкыр уйнала, соңгы тапкыр уйнала дигәне юктыр инде. Сез аны бар бирелеп. Юк, аны мин чыгардым инде минем, чөнки килеп җитте. Һәр нәрсәнең чиге бар. Ашап туймаганны ялап туеп булмас. Анда хәзер театрда инде урын алып торып, нәрсә кирәк? Килә тора яшьләр, витрал. Менә мин әйтәсем, килә бу спектакльне безнең талантлы артистыбыз, халык артисты, Тукай премиясе лауреаты Радик Бареев куйды. Мин Равильдән әз генә Равильне туктатып әйтмәкче булам үзем турында әз генә бу рольнегә ничек килгәнемне. Әйе, менә шуны сорыйм. Минем беренче тапкыр әбине уйнавым. Бик куркып кына алындым. Радик миңа пьесаны бирде укырга. Шуннан соң әйтәм, Радик, мин әбиләрне уйнаганым юк, зинһар өчен мин бик куркам. Мин сезне генә күрәм, әби, диде. Равиль абый инде ул Равиль абый, ди. Әйтәм, әби, әбигә әйтәм, нишләрмен мин? Менә үзең миңа ярдәм итсәң генә, мин алынам, дидем. Май айында, 14-нче елның майында без башладык репетицияны. Шулай бит. Баштарак менә Равиль җиңел генә уйный, хәрәкәт аның аңлашыла. Менә минем хәрәкәтем. Әби дә түгел, апай да түгел, хатын да түгел, нишлим икән, әйтәм Равиль, нишек йөрим икән. Кая кулымны да кая куярга белмим, йөри дә алмыйм. Менә шулкадәр авыр булды. Равиль шунда бер генә сүз әйтеп җибәрде дә миңа нишектер менә ачылды. Ачылып китте, аңлашылды. Һәм әкертен генә аякка басып әби белән бабай булып киттек без репетицияга. 10 елдан бирле. 10 ел. Мен бабай булып уйнап кушкан идем. Син әби җиңел, миңа бик авыр булды. Шулай итеп Аллага шөкер. Минем өчен актриса буларак шушындый күренекле артистлар белән сәхнәдә бергә булу ул күп кешегә, күп артистка ләкми. Мин үземне, үземнең сәнгать буенча, иҗатым буенча бик бәхетле дип саныйм. Аллага шөкер, мин төрлесеннән уйнадым.
Инде мен ашушы ролем менім. Нақта болыр инде шынды ижатымда. Чынки бик яратып ойнадым, бик яратып ойнадым. Бұл спектакль репертуардан алына ма, әлі дәвам етеді? Алына, алына. Алына, алына. Мен айтәлер, Равел орнына бәлкім башқаны, «Юк, мәйтәм, башқа әбіні қоярсыз». Башқа бабай болса, башқа әбі болар, мәйтәм, мен оны алмен бөтен кіші білем. Мен Равелінің көзін көрмейше сәқнеде бір сөзді айт алмайм. Чынки аның қарашы мәғнәлі сөздерде аңдашыла біздің бір-бірімізнің мінәсәбеті біз сәхнәде паузаларға қатлы ойнала біздің шылай бет Равел шул қадар біз бір-бірімізді тұябыз. Меңа фестиваль болды бит кино фестиваль Равел пәрдені яптылар да шул фестивальдағы шетел кішілері бізге сәхнәге мінділәр. Шынан соң бір ханым немейтен, вы кто? Я де из Грузии, де театровед ты. Вы де с актером ты не играли, а жили ты. Бля, не дезурбе я им рави. Альбетте, что надо шоу? Она... Спектакль нерсе да. Бізнің спектакльны қорағанда күлелер, жылайлар. Жылайлар. Жылау ол катарсис. Систару. Кішіне систарта, сафландыра, мен өзімді яратам, мен мәселен ашуланғанда жыламын мен. Мен рахаттан жылайым, рахаттан жылайым мен. Рахат жыршыларын тыңласам, рахат спектакль қорасам, мен әйбәт спектакль көрсем, мен жылайым. Мен нәрселер нашарлығы нәрселер анда жылап тұрмын, мен сөгінемін. Сөгінгенде жылайсың келмей. Ярай, бек бір рахмет сізге. Спектакль қойылмаса да, ижат дәвам етсін, өзіңіз сау сәлемет болыңыз. Оңышлар сізге. Рахмет шақырыңыз үшін. Күріңізге бек шат үйіңізді тілейміз, хам құрметлі қонақларымыз білен сау болашамыз.